Илгиз Фәттахетдинов чын патриот, илебезнең сөекле улы буларак, безнең күңелләрдә мәңге сакланыр. Халык үзенең батырларын беркайчан да онытмас. Илгизебез безнең бик ачык күңелле, елмаеп кына тора торган, ярдәмчел егет иде. Мәдәният йортында эш булган очракта да ярдәм итәргә әзер иде. Әнисә апа, чакырыгыз, киләм, диде. Спортка гашыйк иде. Гомумән, аның күңеле шулкадәр чиста, шулкадәр ярдәмчел егет иде. Без аны бик сагынабыз. Илгизнең кечкенәдән хәрби буласы килгән. 2019 елда хәрби хезмәтен төгәлләгәч, контракт төзеп кабаттан хезмәт итәргә кала. Украинада махсус хәрби операция башлангач, ике дә уйлап тормыйча илебезне якларга алына. Тик контракт төзеп бер ай да вакыт үтми, фаҗигале төстә вафат була. Әнием, мин отпускадан киткәчтен контрактны озынайтамын, диде инде. Контрактны озынайтам, озынайтты да, и сразу алып киттеләр дә инде. Алып китеп, бер ай да булмады, августның 10-сында хәбәр бирделәр. Улыма күпме әйттем, әйтәм, эй, улым, әйтәм, әйдә кайт монда, дидем инде. Юк, әнием, минем военный буласым килә, диде инде. Кызыклы гел бергә булдык инде. Кызык әйберләр гел искә төшә. Әйткәләшә идек тә инде. Ну, шушылай булуы бик кызганыч. Гел уйламадым да. Гел кайтыр шикелле. Илгиз турында укытучылары, авылдашлары да җылы истәлекләр белән уртаклашты. Җор телле, бер үк вакытта спортка һәм сәнгать дөньясына гашыйк кеше иде, диләр аның турында. Мәктәптә уку чоры инде кеше гомеренең иң гүзәл чорының берсе. Илгиз дә инде мәктәптә укыганда иң тырыш, актив укучыларның берсе буларак истә калды. Аның инде башкалардан аерылып торган сыйфаты, ул хезмәтне бик ярата иде. Кушылган эшне, тапшырылган вазифаны һәрвакыт җиренә җиткереп үти иде. Укыган дәвердә инде ул бик актив булды. Бөтен спорт ярышларында, төрле чараларда бик актив иде. Шуңа инде без аны хәзерге вакытта укучыларга да сөйләп торабыз. Менә шундый күңелләрдә калды бит инде ул. Тыныч йокласын. Илгиз Фәттахетдинов Россия Федерациясе президенты Владимир Путин карары белән Украина территориясендә махсус хәрби операция барышында күрсәткән батырлыгы өчен үлгәннән соң дәүләт бүләге Батырлык ордены белән бүләкләнде. Илгиз Фәттахетдинов истәлегенә бер минутлык тынлык игълан ителгәннән соң район башлыгы белән Ирина ханым элмә тактаны ачты. Элмә такта астында кечкенә өстәл. Кысадагы фотосурәттән Илгиз елмаеп тора. Бу елмаю, Илгиз, аның матур эш-гамәлләре бүген якыннарына җитми. Яуда шәһит киткән райондашыбызның урыны оҗмахта булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.